Xayrlı gün, hürmetli milletvekillerimiz. Bugün bizde konak var. Ol Soba rayonu Oqqalfağı yetekçisi, ondağı kitapxanalar şilteri direktörü Leysen Rakip kızı Bilalova. Xayrlı gün Leysen Rakip'ine. Xayrlı günler. Mine şuşunday motor xanımның yol etip milli kiyimden Oqqalfaqlar tağıp kelgen xanımның bizning studiyada bolgana men bek şad. Soba rayonu bek yaratабыз, çünkü anda mine degen bulduqlı milletveşlerimiz yaşay. Sizdagi xotin-qizlar da bek oңан, men аларның эшләре белән дә таныш. Менә әйтегез әле бүгенге көндә сезнең төбәктәге Oqqalfaqлылар нинди эшләр башкаралар? Чынлап та Соба районы турында әйткән сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт. Чынлап та безнең татар теленең бишеге булган Соба төбәге ул телебезне, әдәбиятыбызны саклаучы, тарихыбызны саклаучы төбәк. Һәм инде бүгенге көндә Oqqalfaq оешмасы матур гына эшләп килә, Аллага шөкер Собада. Менә Oqqalfaq дигәндә үземнең шушы Oqqalfaqка килү юлымны гына әйтеп китим әле. Мен инде татар теле һәм әдәбияты, тарих укытучысы белгечлегем буенча мәгариф өлкәсендә эшләдем 23 ел. Һәм инде бездә 17нче елда җәй көне бик матур җыен булды, 3 көнлек Oqqalfaq җыены. Менә Oqqalfaq белән ныграк танышу, аның максатын аңлау, һәм алар эшләгән эшләрне, бөтен дөньядагы татар хатын-кызларның берләштерелүен күреп соклану миңа шул вакытта барлыкка килде. Инде 18нче елның башында ук миңа Кадрия Раисовна шушы Oqqalfaq оешмасының райондагы җирле бүлекчәсен җитәкләргә тәкъдим иткәч, мин инде менә көтеп торгандай сөйнеп, үземә шу зур җаваплылыкка, үземә зур ышаныч белдерелүенә куанып, шушы эшкә алындым. Һәм инде эшемне каян башладым дип уйлыйм. Менә бу җыеннар безгә бик зур тәҗрибә бирә. Мин үзем дәгән районыбызның бөтен авылларына йөреп чыгудан башландым. Бөтен хатын-кызлар белән очраштык. Үзебезнең төбәктә безнең нинди проблемалар бар? Һәр төбәкнең бит үз проблемасы, үз борчу, үз мәшәкате бар аның. Менә Соба төбәгендә саф татарча сөйләшәбез, телебезне саклыйбыз дип әйтсәк тә, бездә дә әле бар җитәрлек проблемалар. Бүгенге көн сөйләшәбез, киләчәктә балаларыбыз сөйләшерме, оныкларыбыз татарча эндәшерме? Менә шушы хатын-кызларны җыйнап, һәр авылда без шушы очрашуларны үткәреп чыктык. Һәм инде мин шул кадәр халыкның шушы милли үз аңы юклап ятмавын, битараф булмавын күреп сөендем. Һәм без апалар белән һәр авылда үзенә күрә план төзедек. Менә нәрсә эшләргә кирәк дип саныйлар шушы авыл өчен. Без алар белән конкрет чаралар билгеләдек. Һәм иң беренчесе итеп без шушы күргәзмәләрдә мин килгәч бөтенесе сөлгеләр тизеп куялар, ашъяулыклар, кулъяулыклар чыгаралар. Гомумән булган әйберне тизеп барлап карыйбыз Собада. Һәм карыйбыз, сөлгеләр саргайган, кулъяулыклар инде сүтлә башлаган, ашъяулыкларда инде искелекеге. Менә хәзер без шуннан яңартырга кирәк. Хәзер мин апаларга әйтәм, менә апалар, күрегез әле, әбиләребез матур итеп чиккән, теккән, шушы милли төсләрне, милли бизәкләрне саклаган, һәр авылның үз бизәген югалтмаган. Безгә бит буларны саклап калдырырга кирәк. Безнең оныкларыбыз өчен нәрсә салып калдырабыз сандыкка? Бүген сандык булмаса да бит без нәрсәдер тапшырырга тиеш. Мирас булырга тиеш. Мирас булырга тиеш. Менә безнең үз чорыбызны булырга тиеш. Элеккегенеке түгел. Хәзер без шушында башладык, музейдан бөтен милли бизәкләрне җыйнап чыктык. Гомумән Соба төбәгендә элек нинди милли бизәкләр булган. Һәр чорның үз бизәге. Хәтта килен булып күрше авылдан килгән икән, аның да сөлгесе аерылып тора, чиккән кулъяулыгы аерылып тора. Һәм без апалар белән бик ныгытып, сөлге чигү буенча мастер-класслар үткәреп, бөтен район белән сөлге чиктек 18нче елда. Ул шундый зур хәрәкәткә әйләнде. Димәк, моның башлангычында тора торган әбиеннәр, апаңнар булган. Өйрәтүчеләр бар, остазлар. Остазлар бар. Безнең менә Явлаштау авылында сөлге чигү буенча өйрәтү дәресләр үткәрдек. Алар гаҗәеп оста инде. Менә манзарада аларны күрсәттеләр. Алар бер утырганда бик матур итеп шундый чигеп куялар. Хәтта алып та килеп күрсәтердәй булып утыра менә. Oqqalfaq эмблемалары белән чигеп, ул авылның һәр бер кеше саны менә кем сөлге чига ала, алар чиктеләр. Балалар белән чиктек, яшьләр белән чиктек. Һәм инде шул кадәр күп сөлгеләр җыйналды, без моңа бәйге үткәрдек, урыннар билгеләнде. Безнең район җитәкчелеге бик хуплады бу вакытта. Шул кадәр зур суммадагы акчалар бүленеп бирелде, шушы кешеләргә бүләк итәр өчен. Һәм без инде Сабан туй мәйданын, Сабан туйның зур мәйданын тутырып, сөлге белән чыктык. Менә бит нинди матур күренеш бит. 500дән артык сөлгене шунда мәйданга чыгардык. Кеше алдына чыгарды, менә шундай матур сөлгеләр. Хәзер инде күңелләребез тынычланды. Хәзер без әйтәбез, 2нче елга һәр бер елны менә шулай яңартыйк әле дибез. Хәзер инде кулъяулыкларны карыйбыз. Гомумән милли традицияларны үстерә башладык. Төрле йолаларның бөтенесен һәр авылда билгеләп үтә башладык. Oqqalfaqларга йөрүчеләр бик күбәйде. Без аны системага керттек. Менә ай сайын, атна сайын менә шундый даими рәвештә йөриләр.
Biz монда bütün темаларны алабыз. Сәламәтлекте, гомумән милли ризыкларда, милли киемнәрдә, оныклар белән матур итеп сөйләшүдә, Кадрия Раисованың bütün тәрбия баскычлар дискларын өйрәндек. Аларны файдаланып, кулланып, шуларны эшләп барабыз. Һәм инде икенче елда инде апалар әйтә, әйдә, кулъяулык чигәбез диләр. Чөнки армия хезмәтенә китүчеләр бар. Ул егетләрнең дәрәҗәсен арттырырга кирәк. Әлбәттә. Элек бит инде кызлар иң матур кулъяулыкны чигеп, үзенең сөйгәненә бүләк иткән. Һәм без инде шушының буенча бик матур конкурс үткәрдек. Быел җиңүнең 75 еллыгын искә алып, җиңү кулъяулыгы дигән чара уздырдык. Конкурс уздырдык. Бәйгенең нигезләмәсен таратуга инде bütün кеше кузгалып, иң беренче кулъяулыкка чигелгән чигү үрнәкләрен өйрәндек. Һәм соклар өчен аерым алып куйдык. Кайсы авылдан индиләре бар. Һәм шул кадәр матур кулъяулыклар чигелде тагын. Һәм без инде аларны язгы чакырылышта армияга китүче беренче егетләргә бүләк итеп бирергә дә өлгердек. Һәм менә шу традицияны авылларда яңартабыз дип сөйләшеп куйдык. Һәм безнең Аккалфак апалары яшьләр җыйналып, менә кем инде армия сафларына китә, аны матур итеп озатуны гадәткә керттек. Мәдәният йортларына чакырып, өенә барып, аңа менә шу чигелгән кулъяулыксыз китмәсен егетләребез дип тырыштык. Ул читтә дә үзенең кемдер аның яратуын, хөрмәтен тоеп, шушы кулъяулыгын исән-сау саклап, үзенең күкрәк түрендә йөртеп, менә шулай алып кайтсын әле дигән теләк белән эшләнде инде бу эшләр. Менә бүгенге көндә Саба Аккалфагында ничә активист бар? Гомумән безнең активистларыбыз менә bir 30 кеше дип әйтсәк була, менә бүгенге көндә янып, үз фикерләре белән бүлешеп, әйдәгез әле менә шулай эшлик дип иң беренче башында тора торган активистлар, аларның һәрберсенең үз бүлекчәсе бик актив эшли. Демәк, сез bütün Саба районын басып алып, Аккалфак хәрәкәтен җәелдереп җибәрдегез. Хәрәкәтне Аллага шөкер менә җәелдереп җибәрдек. Һәм бик матур очрашулар, сөйләшүләр алып барабыз. Гомумән менә район белән берләшә алдык. Җитәкчелек сезне хуплый. Аллага шөкер. Менә аның эшнең төп башы, әгәр җитәкчелек аңламаса, безнең эшләребезне хупламаса, ул әйберләр барып чыкмас иде. Гомумән хуплыйлар, бик күңелле эшләү. Яра эштә хуплыйлар, өйдә бар бит әле. Менә 3 көнлек укуларга алып китәсезне Кадрия Раисовна. Нинди семинарлар үткәрәсез, башка регионнарга чыгасыз. Менә өйдә ничек кабул иттеләр бу эшне? Менә шундый дөрес сорау Гөлназ ханым. Әгәр өеңдә хупламасалар, сине аңламасалар, син аны кайдыр барып эшлисең дә килми ул эшне. Өйдә инде минем гаиләм менә чынлап та төп терәгем. Нинди генә эш эшләсәм дә, нинди генә эш башласам да, ул миңа ирем һәрвакыт иң беренче инде. Шушы эшләремне хуплый. Минем бик кыен вакытларымда да әле сине Аккалфакка гимн да язасың бар лесен, шигырь дә язмадың әле син дип күңелләремне күтәреп тора. Яңа эшләргә хуплый. Кайда барырга кирәк, ул мине йөртүче, алып баручы. Менә кич белә әбиләрем Аккалфаклар шулай очраштык та, алар спектакльдән кичкенә генә үзек куеп күрсәтте юл батавына. Мин инде котракта мактаганмындыр инде. 4 ул яшьтәге ул апа чыгып уйнагач инде. Гомер буе сәхнәдә уйнагансыз икән дип апаларны мактадым. Хәзер булар бит уйлаганнар, кара әле, яшь үтеп бара, гомер үтеп бара, сәхнәгә чыгып спектакльдә уйнамый китеп барабыз менә дигәннәр. Һәм шуннан соң булар спектакль уйнаганнар. Таптырып, безнең инде хәзер менә исеме Әбиләрдән җитмим әле. Юк, икенче ул бик матур спектакль уйнадылар. Рәмзия Хөсәйновның Табылдык дигән спектакльне. Алар өйрәнгәннәр, миңа бер заман килеп әйтәр, лесен менә шулай спектакль өйрәнә теге 4 әбиебез, бер егет сорыйлар. Хәзер сәхнәгә монда декорация сорыйлар, нишлек әбиләрне өйрәтә генә күрегез дип, үзем уйламыйм да, алар чынлап торып өйрәнәдер дип инде. Хәзер без куйсак шуны сәхнәгә, лесен килер микән дигән хәбәр килде. Хәзер килем Алла бирсә дип инде, шулай шимбә көн кунаклар кайткан иде, bütün кунакларны җыйдык та, ирмәйтә, әгәр сине көтәләр икән, сине кирәк дип саныйлар икән, синең каравыңны телиләр икән, барабыз. Bütün эшне ташладык, кунакларны җыйнадык та, барып утырдык. Бәсме Галиәскәр Камалда артистлар уйнаганны карап сокланасың. Монда бөтенләй икенче хис. Монда горурланасың. Монда горурланасың. 4 апабыз олы яшьтәге сәхнәдән керми шундый матур дип спектакльне уйнап чыктылар. Менә шундый бездә халык, Аллага шөкер. Күтәреп ала торган. Күтәреп ала торган. Менә һәр әйткән сүзне. Сез шигырьләрдә язасызмы? Язгалыйм. Әгәр дә менә берсен укып китегез әле дисәм. Хәзер. Менә ирем турында сүз чыккач инде. Ирем менә мин аңа, гомумән без аның белән бик зак йөреп өйләнешкән кешеләр. Бәләкәй вакытыбыздан ук. Һәм инде мин беренче класска кергәч, миңа шигырь сөйләргә кушалар иде. Шигырь сөйләгәндә, малайлар инде мин шигырь сөйләйм, шулай бантиклар белән, шундай зәңгәргә ак бөрчекле күлмәк кигән идем.
Мин шигырь сөйлим, малайлар инде укытучыларны тыңламыйча тау буйлап уйныйлар. Ике авыл арасында очрашабыз, анда тау кырыенде. Һәм башлангыч классларны бергә дуслаштыралар табигатьтә бу май аенда. Һәм инде мин шунда шигырь сөйлим, шуннан тауга менеп барган бер малай кире йөгереп төште дә, лып итеп минем каршыга килеп басты. Минем тавышымны ишетеп төшкән. Ул һаман менә синеке шикелле тавыш дөньяда бер генә кешедә дә юк дип яши. Мине шулай куандырып, шул гомердән бирле. Һәм менә шушы тавышны инде ул шул көннән башлап күзәтеп, затышып, менә без аның белән 8 ел йөреп өйләнештек. Ничә ел бергә яшисез? Менә киләсе елга ала бирсә 25 ел була. Менә бит көмеш той килеп җитә икән, иптәшкә багышланган шигырь инде. Менә шуңа багышланган булсын инде. Нинди мөгъҗиза булгандыр. Табышкан, кавышканбыз. Сирин чәчәкле язларда яшәүче гашыйклар без. Бер үк сүзләрне сөйлибез, уйлыйбыз бер үк хакта. Күзләр серләшеп томыйлар, күзләр очрашкан чакта. Бердән-берем, кадерлем дип әйтергә калмый вакыт. Күңелләрне аңлап яшәү, килешеп яшәү шатлык. Язгы сирин чәчәкләре күңелгә калган кирип. Күзләреңдә һаман әле яшьлегем яши көлеп. Бик матур шигырь. Әлбәттә мондый шигырь язучы булса, күтәреп кенә җитәргә кирәк шул. Менә кая барсак инде, ел хатын кызында катнашырга дисем, иң беренче әйдә катнашабыз. Әйдә чыгабыз. Ул гомер сәхнәгә чыкмаган кеше, ул минем хакка сәхнәгә дә чыга. Менә шулай Аллага шөкер инде. Һәм бер кыз бер үстердек. Кызым инде бүгенге көндә Мәскәүдә укый, 6нчы ел белем ала. Һәм менә шунысы куанычлы инде, үзең бит ул татар телен сакларга кирәк. Дип йөреп, әгәр синең гаиләңдә балаларың татарча сөйләшмәсә, аны хөрмәт итмәсә, телне аңламаса, менә синең янып йөрүеңне аңламаса, ул бөтенләй икенче бер килеп чыгар иде. Кеше алдында да дәрәҗәң булмас иде, сүзеңне дә тыңламаслар иде. Мисал итеп күрсәтеп булмый бит инде. Һәм менә без инде кызым белән Мәскәүгә киткән вакытта шулай сөйләштек. Кайда гына булса да, ничек кенә булса да, ул безнең белән татарча сөйләшә. Чөнки әни белән туган телдә аралашалар, ул ана теле. Һәм аны читенсенергә кирәкми. Бүгенге көндә ул инде кайткач, Корали Зилә шул кадәр саф татар телендә сөйләшә дип, аптырыйлар, сокланалар инде. Менә ул ягы да күңелле. Һәм кайда гына нинди милләт кызлары белән генә яшәсә дә, ул алар янында безнең белән татарча сөйләшә. Һәм башка милләтләрдә сокланып, Корали Зилә бу нинди тел? Менә хәзер син нәрсә дип әйттең? Син әниең белән сөйләшәсеңме? Шундый матур икән бу татар теле дип өйрәнәләр, сүзләрен өйрәнеп калалар. Оныклар да татарча сөйләшә торган булсын иде. Бөтен теләк шул. Сен Ракиповна, менә шушы ак калфак юлына кирип киткәнгә үкенмисезме, чөнки эш булай да күп бит инде. Бу бит инде бу иҗтимагый оешма гына. Бу бит инде хобби сымак кына булырга тиеш, ләкин күп кешене сорый торган эш бит. Беләсезме, менә җаның тәнең белән бирелеп эшләгән эшне сизмисең бит, аның авырлыгын да, кыенлыгын да, мәшәкате күплеген дә сизмисең. Ул минем өчен менә шундый эш чынлап та. Әгәр андый булмаса, мин аны эшли алмас идем. Әгәр менә ул минем фикерләремә туры килмәсә, менә милләтне саклау дигән әйберне минем күңелемдә ятмаса, телне саклау дигән, менә мин аны эшли алмас идем. Булай гына эшли алмыйм мин эшне. Әгәр ул минем бөтен җанымны, тәнемне билеп алса, мин ул эшнең ичендә янып яшим. Менә шунысы рәхәт миңа. Менә шулай дәрт белән, күңел кушуы белән теләп эшләргә язсын. Без сезнең эшләрне карап барабыз, исән сау булыгыз. Алла бирсә, киләсе елга без менә сез оештырган чараларны барырбыз, күрербез һәм безне караучыларга да җиткерербез. Гөлнас ханым, менә рәхмәт. Минем инде яңадан бер чара турында әйтеп китим. Бүтәннәр менә миннән бу чара турында һәрвакыт үрнәк итеп алырга дип сорыйлар. Без инде Ямле Саба дигән проектны уйлап чыгардык быел. Каян килеп чыкты, кеше үз тарихын белми, үз авылының исеменең килеп чыгышын белми. Бу авылда күршедә яшәгән әбинең шул кадәр күп хезмәт куеп тырышып яшәвен, ничә бала үстерүен, аның балаларының кем булуын белми. Һәм без менә шушы Ямле Саба дигән проектны эшләдек. Бу максаты үз җиребезне танырга өйрәтү балаларга. Һәм без аны махсус балалар өчен дә, яшьләр өчен дә оештырдык. Һәм авылның һәрбер урамы буйлап шушы тарихны өйрәнеп уздык. Андагы кызыклы вакыйгалар, элекеге корылмалар, тарихи истәлекләр, без аларның бөтенесен барладык, балаларга сөйләдек, үзебез бик күп әйбер өйрәндек. Һәм инде хәтта күрше авыллар бер-берсе белән оралашып йөри башлады. Бер-берсенең урамына кунакка йөриләр, шушы урам буенча экскурсияны алар уздыралар. Шушы урамдагы сугыш ветераннары, хезмәт ветераннары бөтенесе барланды. Танылган кешеләр. Менә авыл баласына үз авылының тарихын өйрәтүдән дә зур әйбер юк дип уйлыйм инде мин.
Һәм киләчәктә дә менә бу эшне дәвам итәргә уйлыйбыз. Без аны икенче юнәлештә хәзер алып киттек. Балалар бакчасына керү мөмкин булганда, без үзебезнең программабызны эшләп, милли ризыклар, милли киемнәр буенча аларны таныштыруны максат итеп куябыз. Ничек тә менә бәлки безнең эшләребез кичкенәдән инде. Бәлки безнең эшли торган эшләребез зур эшләр түгелдер. Ил күләмендә караганда, мәсәлән, Бөтен дөнья татар конгрессы мисалында караганда без бик кичкенә генә эш эшлибездер. Ләкин инде мин шулай опаларга да әйтәм, үзем белән эшли торган хезмәттәшләремә дә әйтәм, менә милләт өчен теге чыпчык кадәрлегенә булса дагын, ул авызы белән су ташып, аз гына булса дагын өлеш керткән бит. Һәрберебез менә шул өлешебезне кертә алсак, без тыныч күңел белән яши алыр идек. Менә шул милли мирасларыбызны киләчәк буынга тапшыра алыр идек дип уйлыйм инде. Тамчыдан күз җыела дип. Әйе. Шул менә сез алдында эшлисез, Оршалар дигәндә эшли, Бөек Таулар дигәндә эшли, һәм алар менә бөтенесе бер Казанга эшлибез бит без. Шул милләт Казанга эшлибез. Исән сау булыйк, исән сау эшлик, милләтебез бердәм булсын, дус булсын, менә милләтләр бердәмлеге, халыклар бердәмлеге, дуслыгы елы булсын инде. Дус яшик. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Саба районы Аккалфагы җитәкчесе, Саба районы китапханәләр шелтәре җитәкчесе Ләйсән Рәкыйп кызы Билалова булды. Әмин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.